أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Дөреслекте барча мактау данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыклауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бузыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәгаләгә сыйынабыз. Кемне Раббыбыз үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Раббыбыз үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһидлек бирәм, чынлыкта Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер гыйбадәт кылынырга лаеклы зат юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһидлек бирәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең кулы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сахабаларга, табигиннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөэмин мөселманнарга Аллаһның сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте булса иде. Хадисләрдән билгеле булганча, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямны рәнҗетсәләр, ул гафу итү ягын карый иде. Мәгәр инде Аллаһ Тәгаләнең шикләрен үтсәләр, әмерләренә буйсынмасалар, аңа каршы чыксалар, аны һичкем туктатып кала алмый иде. Һәм бүгенге тарихта да иншалла без шушы әйберләргә мисаллар карап китербез. Безнең бүген инде сөйләсе кеше, башта аның бүтәнки исемен әйтеп бетермибез, иншалла. Ул Менәшә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән вакытта Пәйгамбәрбез хаклыкка, тугры юлга чакыруын ачык итеп игълан иткән чорда Гикрима дигән кеше, Гикрима үзенең гомеренең 3нче дистәсенә аяк баскан була. Ул гарәпләрнең Курайш тармагының иң хөрмәтлеләреннән, иң байларыннан, нәсел-нәсәбе буенча да иң куәтлеләре исәбеннән саналган була. Әгәр аның явыз атасы булмаса, дип әйтәләр тарихчылар, ул әлбәттә үзенең яшьтәшләре булган Саат ибн Аби Ваккас, Мус'аб ибн Умайр радиллаһу анһума кебек ислам динен кабул итер иде. Ләкин аның әтисе шушы әйберләргә кумаучалый. Әлбәттә безнең сорауыбыз туыр. Кем соң аның әтисе? Нинди шундый явыз кеше булган дип. Аның әтисенең исеме Амр ибн Хишам. Аны халык арасында инде Абу Джахл дип атыйлар. Гикрима әтисенә ияреп, шушы Абу Джахлгә Курайш кабиләсенең инде фиргауны дип атаган була бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Гикрима әтисенә ияреп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны эзәрлекли. Хәтта ул шул хәтле әтисе белән ярыша торган була, кемне уздырыр дип. Абу Джахлгә килгәндә ул шушы иң беренче мөслиманы явыз җәберләп үтергән кеше Сумая радиллаһу анһаны һәм инде бик күп кыенлыклар китерде мөселманнарга, һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга төрле начар сүзләр әйтте, төрле үзенең гамәлләре белән, сүзләре белән аңа карата зулымлык кылды. Әйтергә кирәк, Гикримәдә әтисеннән бер дә калышмады. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямның безгә билгеле булганча дәгъваты 23 елдан гыйбарәт. Шуның 13 елы ул Мәккә шәһәре һәм 10 елы Мәдинә шәһәре. Нашы Мәдинә шәһәре мөселманнарның мөшрикләргә каршы сугышлары белән, мөселманнарның мөшрикләргә каршы торулары белән инде аерылып тора. Бәдр сугышы хиҗрәт кылганнан соң, 2 ел үткәннән соң ислам дөньясындагы иң беренче, иң авыр, иң мөһим сугышларның берсе Бәдр сугышы була. Нашы Бәдр сугышына чыкканда Абу Джахл инде Аллат һәм Ал-Узза белән, ул инде аларның путлары була, ант итә. Ант итәбез Аллат һәм Ал-Узза белән, без шушында Мөхәммәдкә һәм аның сахабаларына инде аларның эшчәнлегенә бүген нукта куербыз, аларны бүген тармар китерербез, һәм без монда берничә көн калып хәмер ишербез, хатын кызларны биетербез, хәтта безнең турында гарәпләр
qara bular nindi batır, qara bular nishik buldira deb aytsinlar uchun deb ant etdi. Lekin endi albatta Al-Latta Al-Uzzada javob bermay, chunki ular kishi qo'lidan gina yasalgan aybirlar edi, putlar edi. Jinguni Alloh taolo o'zining qullarına, o'zining to'g'ri qullarına payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ham sahabalarga nasib etdi. Shusha so'g'ishda mushriklar musulmonlar qo'lidan tormar etildilar. Mushriklarning oqsoqollari Abu Jahl, alarning oqsoqollari bo'lgan Umay ibn Halaf, alarning oqsoqollari bo'lgan Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi'a kabi kishilar o'tirildi. Ham endi mushriklar qochirga majbur bo'ldilar. Shusha qochuvchilar orasida Ikrima ibn Abi Jahl da bor edi. U musulmonlar qo'lidan o'zining atisining o'tiriluvini ko'rdi, ham endi ularning qalib degan bir sosigan, qurg'on bir quyuga irg'itilganini qarab ketdi. Hamma shusha holdan so'ng Ikrima endi atisi o'tirilgandan so'ng atisi uchun uch olam deb tag'ida nig'roq ujatlik bilan musulmonlarga qarshi sug'ushuvon davom etdi. Shusha holdan so'ng u o'zlarining otalari sug'ushda o'tirilgan mushriklarni jiyib, boshqa qabilalarni qo'tirtib, har doim payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga qarshi chiqa. Har doim payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni izlarliklar joyin izlay. Uhud sug'ushi bilan Uhud sug'ushida mushriklar Abu Sufyan bitinda ular bilan idora etgan bular bu vaqtda otli g'askar bilan idora etuni bir yog'in endi Khalid ibn Walidga radhiyallohu anhuga ham ikkinchi yog'in Ikrima ibn Abi Jahlga topshiradi. Chunki ular bek bo'ldiqli kishilar bo'lalar. Ham mana shu aytirga kerak, butuni bizda bilamiz endi tarixdan mana shu ikki shaxs orqasida musulmonlar bek ko'p yo'g'altular kechirdilar. Hatto endi Abu Sufyan bu vaqtda endi mushrik bo'lgan Abu Sufyan aytgan bu bugungi bizning jinguvimiz Badr uchun uch olib bo'ldi deb. Shundan so'ng endi musulmonlar bilan mushriklar orasida Handaq sug'ushi bo'la. Musulmonlar Madina shahri ichida qamalishda bek uzoq turalar, ham endi mushriklarning soni 10 mingga yetgan bo'la. Mana shu uzoqqina qamalishda turgandan so'ng Ikrimaning sabrligi bita. Shuqurning eng tor o'rinini topib musulmonlar yog'iga chiqa. Lekin endi sug'usha olmaycha, ularga qarshi G'ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu ham endi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning boshqa to'g'ri sahabalari chiqib, shusha gruppani deb aytgan shusha otryadni tormar etalar. Ikrima kuch hol bilan endi qochib qutuladi. Ondan so'ng endi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo oshiq bo'lgan jinguni berdi. Alloh elchisina sallallohu alayhi va sallamga endi Makkani Alloh Rabbimiz bir sug'ushsiz qo'lina topshirdi. Shusha Makkani yovlagan yilni mushriklar o'rtaq bir fikrga keladilar. Alloh elchisina qarshi sug'ushmasqa deb. Chunki ularga, ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mushriklarga timasga deb va'da beradi. Lekin Ikrima ham bir qadar mushrik Qurayshilarning ijmog'iga qarshi chiqib, musulmonlarga Makkaga kirga qumuvshanlamoqchi bo'lalar. Ularni endi Khalid ibn Walid endi bu vaqtda islom dinini qabul etgan bo'lar, kichkinagina sug'ushda tormar eti. Ham endi belgili endi bu ishini Ikrima ibn Abi Jahl bikniq o'kina. Chunki shusha ishi bilan ol payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning endi oshuvina loyiq bo'lar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tega qo'y bir kishilardan qola mushriklarning butunisini g'of etdi. Lekin mana shu qo'y bir kishilar orasida Ikrima da bor edi. Ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning farmoni bo'yicha shusha bandalar hatto Ka'batullahning yopmasi ostida bo'lsalarda ularni o'tirga degan farmon chiqarildi. Ham endi Ikrima o'limdan qo'rqib, o'limdan qochib Yaman tiralarini qochdi. Bu orada bir turkum xotin-qizlar, mushrika xotin-qizlar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yoniga keldilar. Ular orasida Abu Sufyanning xotini Hind bint Utba ibn Rabi'a, ular orasida Ikrimaning xotini Hakimda bo'lar. Ham eng birinchi endi Hind so'zni boshlay, u payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni tanimas uchun yuzini niqob bilan qoplagan bo'lar. Chunki bilabizki Hindning amri bo'yicha payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning eng yaqin kishilarining birisi bo'lgan Hamza o'tirilgan edi bitinda. Ham endi Hind payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni tanimas uchun so'z boshlay, bitin qoplagan holda: "Ey Alloh elchisi,
Үзе ихтияр кылган динне җиңүче итеп калдырган Аллаһка мактаулар булсын. Мин синнән арабызда булган туганлык җипләре аркасында синең миңа карата мөгамәләң мәрхәмәтле булсын дип сорыйм. Дөреслектә мин тугры мөэминә хатын ди. Һәм битен ачып, мин Хинд бинт Гутба ибн Раби'a дип әйтә. Эй Аллаһ илчесе ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям инде каршы килми, хуш киләсең ди. Һәм Хинд сүзен дәвам итә. Эй Аллаһ илчесе, Аллаһ белән ант итәм, җир йөзендә минем өчен синең гаиләңнән дә хур булуын ныграк теләгән гаилә юк иде. Хәзер исә минем өчен аннан да кадерлерәк, дәрәҗәлерәк булсын дип теләгән бер гаилә дә юк ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, монсы инде артык ди. Ул хәтлек теләмә дип дигәнрәк мәгънәдә әйтә инде. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бик тыйнак кеше иде бит инде. Соңыннан Икриманың хатыны Хаким да сүзне ала. Ул инде ислам динен кабул итә, шәһадәт кәлимәләрен әйтә һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, Икрима үлемнән качып, шушы җирләрдән качты. Әгәр дә ул монда килсә, син аңа иминлек бирерсеңме?" дип. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ул иминлектә" ди. Шушы сүздән соң инде шушы иренә тугры булган хатын ирен эзләргә дип чыгып китә Яман җирләренә үк. Бу вакытта Икрима ибн Аби Җахл Тихама дигән җирлеккә җиткән була, аңа диңгезне үтеп чыгырга кирәк була. Аның белән инде бер диңгезче, бер кимәче, ул инде мөселман була, шуның белән сөйләшә. Икрима аңа үзен теге якка чыгаруны сорый, ләкин тегесе әйтә: "Син ихлас булсаң, мин сине чыгарырмын" ди. Икрима әйтә: "Ихлас булу ничек соң ул?" ди. Тегесе әйтә: "Син ди Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер гыйбадат кылынырга лаеклы зат юк, һәм Мөхәммәд аның кулы һәм илчесе дип шәһадәт бирде." Икрима әйтә: "Мин шушы шәһадәттән генә качып килдем дә бит инде монда" ди. Шушылай итеп, бәхәсләшеп торган арада Икриманың хатыны Хаким аны куып тота һәм әйтә: "Эй абыемның улы, мин сиңа кешеләрнең иң туганлык җипләрен нык саклаучы булганыннан, кешеләрнең иң изгесеннән, кешеләрнең иң хәерлесеннән Мөхәммәд ибн Габдулладан килдем. Синең өчен иминлек сорадым һәм ул аны бирде" ди. "Җаныңны халак итмә" ди. Икрима инде әлбәттә аптырап кала, ул кат-кат сорый: "Ул миңа иминлек бирдеме?" дип. "Ул миңа бүтән тимәячәкме?" дип кат-кат сорый. Һәм инде Хаким инде кат-кат: "Әйе, ул сиңа иминлек бирде" ди. Һәм инде Икрима белән хатыны Мәккәгә таба юл тоталар. Бу вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мөселманнар арасында утыра иде һәм әйтте: "Саятикум Икримату муъминан мухаҗиран, фала тасуббу абаху, фа инна саббал маййити ю'зил хайя ва ла яблугул маййита." Тиздән сезгә мөэмин булган хәлдә, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән хәлдә, мухаҗир булган хәлдә, гөнаһларны калдырып киткән хәлдә Икрима килер ди. Һәм ул сезнең арагызга килгәч, сез бүрук аның әтисен сүкмәгез ди. Чөнки мәйетләрне сүгү ул мәйетләргә барып ирешми, ләкин исәннәрне ул рәнҗетә ди. Һәм чынлап та бераздан Икрима һәм аның хатыны Мәккәгә керәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушыны манзараны күреп инде урыныннан сикереп торды, хәтта аның ридасы өстенә каплап йөри торган киеме төшеп китте. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янәдән урынына утыргач, Икрима килде һәм әйтте: "Эй Мөхәммәд, Хаким, син миңа иминлек биргәнсең" дип әйтте ди. Бу дөресме ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әйе, син иминлектә" ди. Шуннан Икрима сорый: "Син мине нәрсәгә өндисең? Син мине нәрсәгә чакырасың соң?" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мин сине Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер гыйбадат кылынырга лаеклы зат юк, һәм мин аның кулы һәм илчесе дип шәһадәт бирүгә чакырам. Мин сине намаз укырга, закат түләргә, ураза тотырга һәм хаҗ кылырга өндим" ди. Һәм менә шулай итеп исламның баганаларын, төп баганаларын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям санап китә. Икрима аңа җавап бирә: "Аллаһ белән ант итәм, син бары тик хаклыкка чакырдың. Син бары тик хәерлене әмр иттең" ди. Һәм өстәп әйтә: "Син безнең арада булып, ягъни элек әле пәйгамбәрлек вазифасы сиңа йөкләнгәнче дә, син безнең арабызда булып, шушы эшкә өнди башлаганчы иң тугры сүзлебез идең, иң изгелекле кеше идең." Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга шулай итеп кулын җәеп, ул әйтә: "Дөреслектә мин шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка илаһ юк,
һәм шәһадәт китерәм, син аның кулы һәм илчесе дип бәйгать бирә. Соңыннан соң инде, ягъни иман китерә. Соңыннан өстәп әйтә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, миңа өйрәт әле, мин әйттердәй иң хәерле сүзләрне" дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аңа шушы шәһадәт кәлимәләрен өйрәтә. Соңыннан әйтә Гикрима: "Эй Аллаһ илчесе, шушыннан да шушыңа өстәп тагын яхшы сүзләр өйрәт әле миңа" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Син булай дип әйт: Аллаһны һәм монда булганнарны шаһид итәм, дөреслектә мин мөселман, мин муҗахид һәм мин мухаҗир" дип. Гикрима шушы сүзләрендә әйтә. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Гикрима радиллаһу анһуга әйтә: "Бүген миннән нәрсә сорасаң да, синнән башкага аны бирмәм" ди. Ягъни синнән башка берәүгә дә бирмәгән әйберне сора, һәм мин сиңа шуны бирермен ди. Бик кызык әйбер. Әлбәттә, яңа гына динне кабул иткән кешенең әле күңеленә ул иман кирип тә урнашып бетмәскә мөмкин. Күпчелек кеше булса, безнең арабыздан булса, әлбәттә дөньяви байлыкларын сорарга мөмкин иде, яки дәрәҗә сорарга мөмкин иде. Ләкин Гикрима радиллаһу анһу менә булай дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга мөрәҗәгать итә: "Эй Аллаһ илчесе, мин синнән минем өчен минем сиңа карата булган һәр дошманлашкан мизгелемне, һәрбер синең белән очрашкан урынымны, һәрбер синең йөзеңә бәреп әйткән һәм артыңнан сөйләгән сүзләремне гафу ит" дип Аллаһ Тәгаләдән сорады ди. Һәм Аллаһ илчесе шушындай дуга кыла: "Эй Аллаһ, аңа һәрбер минем белән дошманлашуын, һәрбер синең нурыңны сүндергә теләп йөргән юлын, минем йөземә бәреп әйткән һәм артымнан булган хурлауларны гафу ит" ди. Һәм бу сүзләрдән соң инде Гикрима радиллаһу анһуның күзләре яшь белән тула, ул сөенеп әйтә: "Аллаһ белән ант итәм, эй Аллаһ илчесе, мин кешеләрне Аллаһ юлыннан биздерер өчен тоткан чыгымнарымны 2 тапкыр арттырып, аларны Аллаһ юлына кертер өчен тырышачакмын" ди. Аллаһка каршы сугышкан һәр сугышны аның өчен 2 тапкыр күбрәк сугышып түләрмен ди. Шушы хәлдән соң Гикрима радиллаһу анһу мусульман гаскәренә кушыла. Ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям белән инде Хунайн сугышында да була. Аннан соң инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булгач та ул бер сугышны да, бер хәрби йөрешне дә калдырмый. Һәм Гикрима радиллаһу анһу үз өстендә бик нык каты эшли. Һәм бик күп Коръән ятлый торган була, бик күп Коръән укый торган була. Ул шушы Аллаһның сүзләре язылган битләрне йөзенә куеп елый торган була. "Китабу Рабби" дип. Бу Раббымның китабы, бу Раббымның китабы дип. Һәм инде шушы мизгелләрдә аның күңеле Аллаһ Тәгаләдән курку сәбәпле тулып, ул инде күзеннән аның сакаллары буйлап яшьләр ага торган була. Соңыннан инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вафат була. Аннан соң Әбу Бакр радиллаһу анһу аны җитәкче гаскәр башлыгыларның берсе итеп куя. Әбу Бакр радиллаһу анһу вафат булгач, Умар радиллаһу анһу вакытында Ярмук сугышы була. Бик зур, бик көчле сугыш, бу инде румлыларга каршы була. Бик авыр бара сугыш. Гаскәр белән Халид ибн Валид радиллаһу анһу идара итә. Шушы сугыш башлангач та мусульманнар башта җиңелә башлыйлар. Бик күп кешеләрне югалталар. Һәм Гикрима үзенең яхшы атыннан төшә, һәм үзенең кылычының кынын, ягъни кылычны сала торган савытын сындырып ташлый. Ягъни үлгәнче сугышырга дигән аңлата. Һәм дошманның сафларының үзәгенә үтеп керергә тели. Ләкин инде аны Халид ибн Валид туктата: "Эй Гикрима ди, синең үтерелүең мусульманнар өчен каты югалту булачак ди, зур югалту булачак ди." Ләкин Гикрима радиллаһу анһу Халид ибн Валидны әйтә: "Калдыр мине, я Халид ди. Син Аллаһ илчесе белән бергә сугыштың инде. Мин һәм әтием Аллаһ илчесенә иң каршы кешеләр идек. Калдыр мине, электән кылган эшләремне кафарат кылам" ди. Һәм соңыннан өстәп әйтә: "Минем күп җирләрдә Аллаһ илчесенә каршы Мин күп җирләрдә Аллаһ илчесенә каршы сугыштым, бүген румлылардан качырмын иде. Бу әйбернең мәңге буласы юк" ди. Һәм әйтә: "Кем ди Аллаһ ризалыгы өчен җанын фида кылырга әзер ди." Һәм аңа әзерлекләрен күрсәтеп 400 кеше чыга. Һәм менә шу 400 кешедән торган кеше дошманның сафларына үтеп керәләр. Һәм чынлап та шушы бик авыр барган шушы көрәштән соң мусульманнарга Аллаһ Тәгалә янәдән җиңүне бирә.
Һәм инде сугыш беткәннән соң сугыш кырында берничә үлем мөселманнарның инде гәүдәләре бик күп була. Һәм үлем хәлендә булган Икрима ибн Аби Джахл, Харис ибн Хишам, монсы инде Икриманың абыйсы була, әтисенең ир туганы, һәм Дирар һәм Гаяш дигән кеше, ул инде Халид ибн Валидның ике туганы була, иң беренче мөселманнардан була, ике хиҗрәт кылган иң лаеклы мөселманнардан була, Гаяш ибн Рабига. Шуларның гәүдәләрен табалар, алар инде үлем хәлендә булалар, һәм Харис, Икриманың абыйсы, эшер өчен су сорый. Аңа су китерәләр, һәм суга Икриманың карап торуын күрә. Һәм суны Икримага бирегез ди. Соңыннан Икрима суны эчмәкче генә булганда, шушы суга Гаяшның карап торганын күрә. Һәм әйтә, Гаяшка бирегез ди. Ләкин Гаяшка алып барганда, Гаяш инде җан биргән була. Соңыннан суны Харис белән Икрима янына китергәндә, алар да инде җаннарын биргән булалар. Менә бу мөселманнарны Аллаһ Раббыбыз Куръанда Инсан сүрәсендә шулай тасвирлый да инде. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ют'имуна ат-та'ама 'ала хуббихи мискина ва ятима ва асира." Алар мөселманнар үзләре ризыкны бик теләсәләр дә мискиннәргә, ятимнәргә, әсирләргә тараталар, ягъни мохтаҗ кешеләргә тараталар. Һәм алар әйтәләр: "Иннама нут'имукум ливаҗһиллаһи ла нуриду минкум җазаa'ан ва ла шукура." Һәм алар мөселманнар әйтәләр: "Без сезне бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә ашатабыз, сездән моның өчен түләү дә, шөкрана да өмет итмибез" дип. Ягъни менә үзләре бик нык мохтаҗ булсалар да, бик нык эшәселәре килсә дә, инде кардәшләрен үстен күрделәр. Һәм инде суларын үзләре эчмичә, шушылай сусаган хәлдә Аллаһның хузурына күчтеләр. Инде Аллаһ Раббыбыз бөтен сахабалардан, бөтен шушы динне куатлап йөрүчеләрдән, Аллаһ ризалыгы өчен үзенең тормышларын фида кылган кешеләрдән, һәрбер дин өчен тырышучы бәндәләреннән разый булса иде. Бу дөньялыкта эшми киткән, алалмый киткән нигъмәтләрен Аллаһ Тәала Кәүсәр чишмәләре белән алыштырса иде. Һәм бөтенебезне дә җәннәтләрдә шушындый күркәм кешеләр белән бергә җыйса иде. Һәм инде Аллаһның иң зур нигъмәте булган Аллаһ Раббыбызның йөзен күрү нигъмәтен безгә һәр барчаларыбызга да насыйп һәм муяссар кылса иде. Икрима был сыном Абу Джахля, непримиримого противника пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. В первые годы пророчества Мухаммада Икрима вместе с отцом оскорбляли и издевались над ним и мусульманами Мекки. После смерти Абу Джахля в битве при Бадре неприязнь Икримы приняла мстительный характер, и он стал прилагать все усилия, чтобы навредить Мухаммаду и его сахабам. В день завоевания Мекки Икрима собрал группу мекканцев и вступил в бой против войска Халида ибн Аль-Валида, но был разбит. Несколько человек было убито, остальные, среди которых был и Икрима ибн Аби Джахл, убежали с поля боя. Вспоминая причиненную пророку унижение и оскорбление, он направился в Йемен. Вслед за ним отправилась в путь его жена Умму Хаким, которая хотела уговорить его вернуться в Мекку. После долгих поисков она застала Икриму на берегу моря в области Тихама, договаривающийся с моряком, чтобы тот переправил его на другой берег. Подойдя к мужу, Умму Хаким сообщила, что пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям пообещал ему безопасность. После долгих споров и уточнений он все же согласился вернуться в Мекку. Перед его возвращением пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал сахабам, чтобы они ни в коем случае не оскорбляли отца Икримы Абу Джахля, потому что, как сказал пророк саллаллаху алейхи вассалям, оскорбления усопших не доходят до них, но оскорбляют живых. И Икрима, радиаллаху анху, вместе с женой вернулся в Мекку и принял ислам. И его ислам был лучшим, то есть лучшим проявлением искренности. Он ради Аллаха стал стараться над собой. Он много читал Коран, он стал набожным человеком. И Аллах Субхану Тааля забрал его душу, когда он сражался ради возвеличения слова Аллаха. До прихода, то есть после битвы при Ярмуке мусульмане победили византийцев
Это было невиданным успехом. После битвы, на поле боя нашли тела 3 раненых. Это был Икрима ибн Аби Джахаль, его дядя Харис и двоюродный брат Халида ибн Аль-Валида Гаяш. Харис попросил воды, но когда ему принесли воду, он увидел, что на него смотрит Икрима. И Харис сказал, чтобы воду передали Икриме. Когда воду поднесли Икриме, он увидел, что Аяш смотрит на воду. И он сказал, чтобы воду отдали Аяшу. Но когда воду преподнесли Аяшу, он оказался уже мертвым. Когда воду обратно преподнесли Харису и Икриме, оказалось, что они тоже встретились с Господом миров. До прихода пророка, саллаллаху алейхи вассалям, они были разрозненными племенами. Сильный отбирал у слабого, а после принятия ими ислама они жертвовали ради Аллаха последним. Именно так Всевышний описывает мусульман в Коране. Аллах субхану тааля говорит: они дают пищу беднякам, сиротам и пленникам, несмотря на то, что она желанна для них самих. Они говорят, то есть мусульмане говорят: мы кормим вас лишь ради лика Аллаха и не хотим от вас ни награды, ни благодарности. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.